Районда сәләтле балаларга айрым игътибар бирелә. Шушы көннәрдә Кеше фәннәр академиясының сәләтле балаларга өстәмә белем бирү үзәге мөстәкыйль учреждение буларак үз ишекләрен ачты. Әлеге мәктәп 2004 елда элекке район башлыгы Ринат Вәрдиев идеясе нигезендә оештырылган була. Район башлыгы Разып Кәримов академиягә фән өлкәсендә яңа уңышлар һәм яңа җиңүләр теләде. Белем бирү эшчәнлегенә лицензия тапшырды. 2004 году назывался «Школа для дарованных детей», потом «Малая академия», но в то же время в составе Дома детского творчества, так ведь? А сейчас вот мы говорим о том, что официально документы получены, лицензии получены с Минобра, значит, наша малая академия становится уже отдельным юридическим лицом. Чем я вас поздравляю. Уку йорты төрле фәнни берләшмәләрдән тора: математика, физика, химия, рус теле, татар теле, экология, биология. Аларның һәркайсы белән югары категорияле укытучылар Россиянең мактаулы хезмәткәрләре җитәкчелек итә. Нәкъ менә тәҗрибәле укытучылар булышлыгы белән биредә белем алучы укучылар Россия күләмендә оештырылган олимпиадаларда җиңүгә ирешә. 2016-2017 уку елында 31 җиңү яуланган булса, узган уку елына аларның саны 29-га җитә. Великий музыкант Бетховен сказал: человек с талантом и с любовью к труду не знает преград в этой жизни. Вот я вам желаю любовь к труду сохранить. И мы верим, что деятельность нашей академии определяет будущее всего общества, в котором вы будете жить, работать и созидать. Академияда белем алу илнең төрле дәрәҗәле вузларына укырга керү мөмкинлеген тудыра. Бүгенге көндә узган уку елының 13 чыгарылыш сыйныф укучысы Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан вузларында белем ала. Адиля Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Татарстан хабарлары.